Хөрмәтле милләттәшләребез, менә форум вакытында уза торган күргәзмәдә Хәйретдиновлар гаиләсе дә бар. Гомумән, алар һәрвакыт биредә үзләренең түбәтәйләре белән, үзләренең әзерләгән продукцияләре белән, товарлары белән, дөресрәген әйткәндә, халкыбызга хезмәт күрсәтәләр. Һәм без бүген алар белән гаиләләре турында, аларның менә шушы бизнеслары турында сөйләшәбез. Башта әйдәгез үзегезнең гаиләгез белән таныштырып китегез әле. Гаиләбем минем Динә Габдулла кызы. Ну, яшен әйтеп тормыйм инде. Вот. Э, бер, матур гына бер чибәр генә егет үстерәбез. Ничә ел бергә инде сез? Күп инде. 50 ел. 50 ел бергә гомер итәсез. Әйтегез әле, менә 50 ел бергә гомер итүнең сезнең гаиләнең сере нидә? Сере көн дә эшләргә кирәк. Эшләгәч, кайткач, утырып бергә гаилә белән утырып ашарга кирәк. Баланы хөрмәтләп хөрмәтләргә, тәрбияләргә кирәк. Вот. И шул вакытта бар да әйбәт була. Динә апа, ә менә сезнеңчә гаилә сере нәрсәдә? 50 ел бергә гомер итүнең алтын туй бит инде ул. Эшлисең, вакыт юк калган нәрсәгә, эшлисең дә, ничек дип әйтим инде. Эшлисең, вакыт юк, һәр нәрсәгә. Менә вакыт җитми тормышта. Талашырга бит. Юк, ул турыда уйламыйсың да. Ничек булса да, ахырын уйлыйсың. Һәрвакытта да яхшыга омтылырга кирәк. Яхшы нәрсә генә уйларга кирәк. Ул әрләшкәндә яхшы сүз әйтелми бит. Шулай шул. Ә менә үпкәләшкән вакытта ничек итеп ул үпкәләрне онытып, сүзне башларга кирәк? Алла кушканча яшәргә кирәк. Ул сүз башлау дип уйламыйсың аннан соң. Ирнең хакы ике башка югары. Шуңа күрә хатын-кыз җул бирә. Ә мин яшмим. Яшмичә йөрим. Вот. Чыгып йортта эшләп керәмен. Вот. Бар да онытыла. Вот. Аннан соң утырып чәй эчәсең. Менә шулай итеп гомер бетә инде ул. Шулай. Ә менә сез бик изге эш белән шөгыльләнәсез. Сез халкыбызның милли баш киемнәрен тегәсез, шуларны халкыбызга өс киемнәрен дә өс киемнәрен дә тегәсез, шуларны халкыбызга таратасыз, әйеме? Менә кайчан башладыгыз бу эшне һәм каян килде нәкъ менә түбәтәйләр, милли киемнәр тегү дигән уй? Ул инде килде 90 нчы еллардан, когда Советлар Союзы җимерелгәч, халык калды эшсез. Менә шул вакытта эшләргә предприятиедә инде возможности булмады. Анда в каком смысле? То зарплата бирә алмыйлар, то сокращение, то тегесе бусы бара. Вот. Шулай итеп, үзем мин ачтым эшмәкәрлекне. Вот, шуның белән эшләргә тотындык. Хәзер нәрсә предлагать иттеләр инде рабочая одежда белән заниматься итәргә инде. Ну, шунда эшләгән егет үзенең ниләрен инде машинкаларын, ниләрен миңа калдырып китте инде. Вот, мин эшләргә тотындым. Ул вакытта Инвалидлар йөри күп иде. Вот алар моны җыеп инде менә шушы рабочий киемнәр тегәргә тырыш тотындык. Аннан соң инде әкртен-әкртен генә бүтән нәрсәләргә инде карадык анда. Аннан соң инде менә инде 90 2000 елларда инде менә шушы татар мөселман киемнәре тегә башладык. Хәзерге вакытта менә инде эшебез җайлы гына бара, үзебезнең зданиебезнең. Вот. Үзебез барыбыз да эшлибез шушында. Хәзер инде инвалидлар китте, хәзер инде яшьләр килде дип тә әйтсәк була инде. Ну, барыбер тегүчеләр җитми. Вот, хәзер дә менә исәп бар әле, теге оештырырга бүтән төрле нәрсәләр тегәргә. Менә костюмнар, например. Менә бу минем өстәге костюм ул, үзебез теккән костюм ул. Ул безнең элеккеге хәлле кешеләр кигәннәр инде дип әйтик инде. Чын татар костюмы бит инде. Да, чын татар костюмы. Сәүдәгәрләр, анда галимнәр шушындый менә кием кигәннәр инде. Без шуларны менә рисункаларын табып, нитеп инде шуннан тегә башладык. Бар да җиңел генә булмады ул, сөйләү ул җиңел ул. Менә кәләпүш, кәләпүш менә кәләпүш. Бу Габдулла Тукаевның кигән баш киеме. Без аны менә карточкасыннан күреп, менә шушыны ничегрәк эшләнде диеп инде төрлечә карап, инде лупа белән дә карап. Вот. Үзләштердек инде, үзләштердек. Менә моны кәләпүш, менә мәдрәсә балалары да, мәдрәсәдә укучы балалар да алалар, имамнар да алалар, бүтән кешеләр дә алалар. Бу үзе җиңел, ватылмый, сынмый дигәндәй. Вот, менә шушындый. Аннан соң инде хәзер төрле кеше бар, төрле спрос бар дип әйтик инде. Әнә бизәклеләр бар, бизәклеләр. Алар менә кыйммәтрәк, ну халык аны ала ул. Аннан чәчәк менә вышитый дип әйтеп алабыз инде, чиккәннәр бар. Аларны да менә халык ала. Без эшлибез сорауга карата, спроска карата икенче төрле әйткәндә. Безгә заказ бирәләр. Иногда бар шундый кешеләр карточкалар алып киләләр, менә шундыйны тегәсе иде дип. Менә шулай эшлибез инде. Сезнең түбәтәйләрегезне җитәкчеләребез дә кияләр, әй бит, горурлана аласыз. Да, без инде үзебезнең менә ниләрен инде, баш киемнәрен инде күрәбез җитәкчеләрдә, күрәбез президентыбызда инде, хәзер рәис, инде рәисебездә, бүтән югарыда утыручы кешеләрнең. Ну, күренеп тора, менә күпме халык килә хәзерге вакытта менә алырга. Бар да алып китәләр инде. Вот, безнең инде түбәтәйләр нені үттеләр инде. Теге сынауны, да, сынауны чорын үттеләр инде. Хәзер менә киләләр, әйтәләр, рәхмәт инде. Инде ничә ел эшлибез инде. Нинди генә областьтан килмиләр, нинди генә килеп инде исәнләшәләр, күрешәләр, кочаклашабыз. Вот, инде туганнар шикелле инде хәзер. Вот, алар менә үзләренең просьбаларын калдыралар инде. Менә киләсе елга киләбез, менә шундыйны тегеп куегыз инде диләр. Вот, менә шулай эш бара инде. Бер яктан кызыклы, бер яктан не инде ул теге ответственный инде ул. Вот. Ул бит әгәр дә ки без пәйгамбәребездән сораганнар, иң кирәкле эш нинди дигәннәр дә, сәүдә дигән. Потому что элекке сәүдәгәрләр бит бер җирдән алып, икенче җиргә илтеп биргәннәр булмаган товарны. Ә ниләр аннан алып, монда кайтарып биргәннәр. Шуның өчен алар халыкны менә шулай обеспечить торганнар кирәкле әйберләр белән. Вот. Бу да изге гамәл бит инде. Да, изге гамәл ул. Шуның өчен бит сәүдәгәр бит ул исемен алдың икән син, уже ничек куелган сәүдә эше, шулай барырга тиеш. Вот анда ике мәртәбә күтәреп бәяне сатып булмый. Аның нормасы бар. 35 проценттан да ярамый күтәрергә бәяне. Менә шулай итеп, потому что элекке 12 процент инде советлар чорында. Ну, анда бөтенесе государственный иде помещениелар. Ә хәзер бар да нидә, арендада. Вот, шуның өчен хәзер бар да күтәрелә, бар да күтәрелә. Менә без инде түбәтәйләргә 2 ел бер күтәргәнебез юк. Вот. Менә шундый хәлләр. Бит хәзергесе чорда бит сәүдәгәрләр бит ничек дип әйтим, менә эшлиләр алар, зур алып кайталар, монда кирәкле әйберләрне моннан алып итәләр. Ну, вак-төякләр инде алар инде теге торгашлар дип әйтик инде. Алар только үзләренең кесәләрен генә тутырырга инде. Дамир абый, без сезгә менә шушы хезмәтегездә, сәүдәгәр эшендә, үзегезнең эшмәкәрлегегездә зур уңышлар теләп калабыз һәм әлбәттә гаиләгездә дә иминлек, бәрәкәт, тигезлек белән яшәвегезне теләп калабыз. Амин. Рәхмәт, рәхмәт.